Туган илме, тұрған жерме яқшы. Бірсін алып, бірсін ташлама, ұлы елға шығар соқмақларың ауыл қырларынан башлана. Тәпи басқан жерім, ішкен сывым, қора, оақмы, ашы татлымы, бүтін ғымырым білен төлей алмамы шуша жерде ешеу хақымны. Туған жерде изімсізлер де юғалмай. Өзің шитте шоқта да көңіл туған яқта да яшай. Шет жерінің бірден бір яқшылығы туған жер қадірін нығырақ сездірі. Көңілдегі сағыну бүрісі туған жерден кеткеш ашыла. Қойтып кіріп, қопқама сейелдім. Сағынғанмын туған йұрт түсін, туған йұртның әнкей тіслі yoқтыр бір мезгілі күтмей тұрған кеткен кішісін. Саумы йұртым, тағын қайтып жеттім. Қайтып жеттім, саума нехәлі шығыр тұрған бір қонатлы желі қапқа. Әй, сағындым, тын олалмай тұрам, бір қойданда, бір қойшанда бұл лезетні топмам, юқ, топмам. Тын олалмай қарап тұрам. Желес күлегәлі жайге кештен себілі хош ес, сихри тынлық, шолдыру изгі бәхіт, туған йұртта туған шатлық. Тып-тын. Шүпләп жерден алтын тәңкелерін қияш бата ұфық артына, ақ ине қаз жиып бәпкелерін қунақлата қанат астына. Өй ішіннен болқып, әнкей қаршы шықты. Күту қайтты менің артымнан, ешіл бәпкелерді таралышты шықылдашып қанат астынан. Қой орада біліп үлгіргендер, көрші әві кірді егіріп, әлі хаман балам бір өзіңмі? Әрнітмәлі әпкем, көңілім. Қоя әнкей күйен тәшіләгім. Үлгіргенші кешкі шәйің, барып келем біліп хәлін сағындырды қойын шешмәсі. Хәтірімді барда ақ су кәбәк. Ақ жар кәбәк иді қойында, бүгіліп түшіп суым төкмем дейіп үрден мәнейдім суаққына. Тойма дейіп тамырларын қойын салайды ояқ астыма, атлыйдым ояқ ішларымда шелеклерім жерге тимесін. Таммы келе суның тамшысы да, не орада бұйға жеткенмін ояқ ішларымда ғына келем. Кімнер қола меңа көз атып, ауыр шелеклер де жеңілейген, әкиентем оқ қаш қонаты. Кімнер қолған, тек таба олмадым бір жанны мен ерек қонатқан. Йолғыз қайтам хаман сен айыртым, ғайыпләмә. Меңа әр жақ жетер сыман суың бір йотым, сен сонама өтіп барған ешні, йылларны, қайтып кіріп, қопқама сиелем, күзмі, жәймі, язма, буран. Туған йұртым өскен түйәгім, тұрмышларға ашмай тұра хаман. Қайтып көрем деген тірәгім, қопқа түплерінде яшыл өлем. Нехәлләрдә икән күрші күләм, мәшәғәтләремне шиткә қойып, қайтып күрәм әлі, қайтып күрәм. Ятимсіреп қалдың әне кеткеш, өкәләмә қоймай тұрғанға. Яшай дейіп ашық қишікләрін, тартып тұрған әне оланға.
Төпрәгендә яшел үлән, Нихәлләрдә икән күрше күлән. Мәшәкатьләрне читкә куеп, кайтып күрәм әле, кайтып күрәм. Кайчакта тик торганнан гына өйгә кайтасы килә башлый. Бигрәк тә яз көне авыр. Авылда әти, әни, безнең өй, анда кояш та яктырак кебек. Ишек алды буйлап аккан бәләкәй генә ташы да күңелгә якын. Кырда яткан кардан, койма башларында, алмагачларыбызның иңнәрендә яшәгән кар бөртекләреннән җыелган күлдәвек тә чиста. Шул бәләкәй ташы буйлап агып барган сап-сары салам бөртекләренә яшел күзләрен ялтыратып карап утырган песи дә чиста күңелле ул мизгелдә. Эх, кайтасы иде хәзер өйгә. Әни үстергән гөлләргә карап сокланасы, гаиләбез белән сөйләшеп, әни пешергән тәмле балан бәлеше белән чәй эчәсе иде. Кыш буе сакланган баланнардан да яз кояшы тәме килә авылда. Әти киң итеп ачкан капкадан ургылып кергән кояш нурлары әле эретеп бетермәгән боз кисәкләре арасыннан чыккан кара җиргә кунган матур сыерчыкларга ипи балчыклары сибәсе килеп китә. Рәхәт инде авылда. Булыт артынарак качып тора әле кояш, юкса авылга кайтасым килә бит. Туган якка кайтып килим әле. Көтәмдә газиз әнкәем миннән берни өмет итми генә кайтыр әле диеп бәпкәем. Кай җирләрне барып күрәсең дә, гомерең буе шул җитә, кабат сагындырмый, табындырмый уйга салып сине кич иртә. Ә туган як мәңге сагындырып бары җаныңны синең җирсетә, төшләреңә кереп, исләреңә төшеп оныттырмый үзен ничектә. Монда сиңа һәрбер үлән таныш, агач куак, хәтта бөҗәге, монда гына туган якта гына бар синең һәр кемгә кирәгең. Һәрбер кылган эшең белеп тора гамәл китабыдай картлары. Шул китапны кат-кат укыр өчен син вакытын гына тап бара. Менә шулай, җае чыккан сайын шул китап битләрен актарам дип, кабат-кабат юлга чыгам. Күнегелгән, башка юк чарам.
ашыгам хуш исләре тора бер көн гүлләр арасында уйга калам хатирәләремә күмелеп әткәй сән бергә чакта төп нигездә дөнья түгәрә озак еллар әле туган йортта яшәсеннәр иде бергәләп. Җиде җирләрдән кайтып туган йортка аралашу зөмрәләсә әткәй каршы чыгып торса үзе шатлык җаннан рәхәт әткәй сән бергә чакта төп нигездә дөнья түгәрә озак еллар әле туган йортта яшәсеннәр иде бергәләп. Әткәй сән бергә чакта төп нигездә дөнья түгәрә озак еллар әле туган йортта яшәсеннәр иде бергәләп. Озак еллар әле туган йортта яшәсеннәр иде бергәләп. Яшәсеннәр иде бергәләп. Гарәфи әле генә күреп уянган төшеннән арына алмый озак азапланды. Ялан тәпи уйнап үскән авыл урамнары, кузгалаклы чишмә буйлары, каз үрдәкләр тулы ишек алды туган йортты чакырып уятты аны йокыдан. Урыныннан тора алмый шактый уйланып ятты ул. Менә аяклары идәнгә тияр дә җир убылып китәр сыман иде аңа. Уйлары Гарәфине кабат бала чагына алып кайтты. Бу гомер дигәннәрең ни арада узып китте соң? Күрми дә, абайламый да калдым бит, дип авыр сулап куйды Гарәфи. Гаиләдә 7 бала иде алар. Гарәфи иң өлкәне. Авыр елларга туры килде аның бала чагы. Шуңа күрә дә 15 яшы тулар-тулмас бәхет эзләп чит-ят җирләргә чыгып китәргә туры килде. Ул елларда күргәннәрен бер Ходай гына белә. Сугыш вакытында әсирлеккә эләгеп җәбер газапларга дучар булуы, ачлык, ялангачлык дисеңме, барысында туган илдән еракта ялгыз башына кичерергә туры килде. Сугыштан соңгы елларда аның җанын җәрәхәтләп яралап торды. Туган илгә кайтыр иде дә, заманы башка, хаксызга рәнҗетерләр сыман. Шушы язмышына разый булып яшәвен дәвам итте ул. Тик менә гомернең соңгы чатына борылгач, гәүдәсенең чит-ят җирдә калуын һич кенә дә күз алдына китерә алмый иде. Менә бүген илләр арасында чикләр якыная төшкәч, бу мөмкинлектән файдаланып каласы килү теләге ашыктыра иде аны. Үз туган туфрагының исен, тәмен тоеп, туган нигезе белән бәхилләшеп, бу дөнья белән хушлашып китәсе килде.
Бүген күргән төше дә соңарма Гарәфи дип кисәтә сыман. Инде 80-гә якынлашкан Гарәфи карт җир шарының бер читеннән туган ягы, туган авылына юл тотты. Юл газабы, гүр газабы диләр. Картлыкта үзен нык сиздерә. Шулай да туган ил туфрагына аяк баскач, Гарәфи үзендә ниндидер җиңеллек, җан тынычлыгы тоеп, рәхәт моңсулык эченә чумды. Авылда Гарәфине белүчеләр бармы икән инде? Аның бит сугыш елларында ук билгесез югалды дигән хәбәре килгән иде. Белүчеләр булса да, исәнлегенә ышанучылар табылмас мөгаен. Авыл нык үзгәргән. Алпавыт йортыдай бүйек өйләр күреп, Гарәфинең бер мәлгә башы әйләнеп китте. «Я Хода, кичерегез мине, балачак урамнарым», дип пышылдады ул, ишетелер-ишетелмәс кенә. Әле ярый кичке караңгылык төшкән. Авылның йомшак җилләре, саф һавасы, ягымлы кояшы гафу итмәс кебек иде аны. Үзләренең нигез урынын ул гомере буе күңелендә йөрткән хатирәләре аша абайлап тапты. Авылдан китәсе елны әтисе белән тыкрык буена имән агачы утыртканнар иде алар. Йорт урынында бердән-бер шаһид, карт имән генә калган. Гарәфи иң якын кешесен очраткандай яшьтәш имәнне качып алды. Күз яшьләре чит туфракта калды аның. Шуңадыр яшьләре таммады. Җаны йылы иде Гарәфинең. Бугазына килеп төялгән төерне йота алмый озак азапланды. Имән ябалдашлары Гарәфинең җилкәләренә тиеп, шул төерне йомшарта кебек иде. Бераз тынычлангач, әкрен генә тезләнеп, нигез туфрагына башын тидерде. Тугач та киндек әбисе Гарәфине шушы нигез белән беркетеп куйган иде ич. Әнә шул киндек җибе тарта булса кирәк аны. Җир ана да туган нигезеңне ятим итмә дия сыман иде. Ул аны җуеп, йөз түбән җиргә алды. Йөзендә бәхетле елмаю, күкрәгендә туган җир туфрагы тибеше иде. Бу манзараның тере шаһиты карт имән иртәнге чыкларга кушылып тавышсыз гына йылы иде. Туган нигезне ташлап, чит яз җирләрдә каңгырап йөрмәгез. Туган туфрак, туган нигезегез көтә сезне, туганнар. Туган нигезегез көтә. Артымнан сузылып калды карда чана эзләре. Йөрәгемнән мәңге чыкмас әткәемнең сүзләре. Киткән кеше кире кайтып туган җиргә тезләнә. Улым, син дә бәхетеңне чит җирләрдән эзләмә. Читтә икмәк ачы була, җил түгел, буран исә, кыялардан сикерерсең сагыш каныңа керсә. Яшьлегеңнең хатирәсе йөрер сиңа тагылып, төннәрен йоклый алмассың авылыңны сагынып. Туган якның чыпчыгыда сандугач кебек сайрый, аңла улым, язмыш юлын һәр кеше үзе сайлый. Нинди хак сүзләр икәнен еллар үткәч аңладым. Йөрәк ничек ашкынса да, кайта гына алмадым.
Туған яқның хабарларын білдік, ызаннардан, искен жилдерден. Үпілеріміз ұлы юлдан кире, қайталмады ирақ иллерден. Havalarda tırnak avuçları, işitilir kanat bakışları. Kışlarda da kışı yazmışları, şiirlerden kaytıp barışları. Havalarda tırnak avuçları, işitilir kanat bakışları. Kışlarda da kışı yazmışları, şiirlerden kaytıp barışları. Havalarda tırnak avuçları, işitilir kanat bakışları. Kışlarda da kışı yazmışları, şiirlerden kaytıp barışları. Kışlarda da kışı yazmışları, şiirlerden kaytıp barışları. Жер өстенә ап-ак карлар явып, көннәр суыткач, авылда куаз өмәләре башланып китә. Ул чакның күңеллелекләре сөйләп бетергесез. Яшь кызлар, килен апалар чиратлашып өйдән өйгә куаз өмәсенә йөри. Елның бары шушы фасылында гына һәр йортта күпереп торган мамык мендәрләр әзерләнә. Казлар да салкыннар җитү белән үзләренең санаулы көннәре калганын сизенгәндәй, канат җилпеп, каңгылдашып, без белмәгән телдә бер-берләре белән гәпләшәләр. Бәлки, очып ерак-еракларга да китерләр иде. Тик йорт хуҗасының сый-нигъмәтләреннән тәмам симергән гәүдәләре авырая төшкән. Канат кагулары да нәселдән килгән халәт инстинктны онытмауынадыр. Түшләре җиргә тиеп, тәмам тулышып авырайган казларның уйлары нидә икән? Казлар бик сизгер, тугры кошлар бит. Аларның хәтерләре дә яхшы диләр. Казлар дисәм, булачагым искә төшә. Авылда иң күп каз безнеке була торган иде. 3 ояга 45 бәпкә. Барысы да көрән төстә. Кыр казларның күктән аваз салып кайтуларын күзәтергә ярата идек без. Аларны күрүгә бер-беребездән уздыра салам бөртекләре җыеп, казлар утырган ояга салабыз. Кыр казлары килгәндә күпме салам җыеп каз оясына салсаң, шул кадәр күп бәпкә чыга имеш. Бәлки бу әбиләр ырымагына булмагандыр. Һәр хәлдә мин аңа бөтен күңелем белән ышана идем. Ширемлектә каз бәпкәләре саклау балачакның гүзәл бер мизгеле булып хәтергә сеңгән. Бәпкәләр борынлап чыгуга күрше-күлән, якын-тирә авыллар әнигә каз белешергә киләләр иде. Яхшы нәсел имеш.
Ул әнинең юмартлыклары берәүне дә буш җибәрми торган иде. Бер вакыт әше судан калган җимешләрне ашап казларыбыз кызык булган иде. Ни арада кайтып казлар шул җимешләрне ашагандыр. Бер заман әнинең üzгәләнеп миңа дәшкәне ишетелде. Ишек алдына чыксам, хәйран калдым. Ишек алды тулы казлар егылышып ята. Тиз генә капка төбеннән салкын су алып кереп, казларның башларын суда кыендыра башладык. Күпмедер вакыттан соң мескенкәйләрем алпан-тилпән килеп хәрәкәтләнә башладылар. Бу хәлне бүген дә яшь искә төшерәбез. Әти-әниләр вафатыннан соң төп йортта энекәш кенә калды. Ир атка каз асрау кыен булыр, кемгә дә булса бир, савабы булыр дидем. Ул шулай эшләде дә. Авылга кайтулар сирәгәйде. Күңелне әти-әнинең юклыгы сагышландыра. Көннәрдән бер көнне авылдан энекәшемнән хат килеп төште. Исәнлек саулык язылган хатта кайтып киләле зинһар, сөйләшәсе сүз бар иде дигән. Хатның соңында бер генә саплам шигырь. Төшләремдә оя булып кыйгаклашып елый йорт казлары. Ак болытлар тарафыннан сиңа ишетелми мәллә җан авазы. Бу юлларны укыгач йөрәк сулкылдап куйды. Күзләргә яшь килде. Мин берәр хәл булгандыр дип шул көнне үк юлга кузгалдым. Иңгер төшкәндә авылда идем инде. Бу юлы бигрәк озакладың, диде энем. Ул сине көтүләр көннәр еллар кебек тоелды. Мин дәшми генә тыңлыйм. Хәтереңдәме икән, аны казны кешегә биргән идем бит. Шул вакыттан бирле колагымнан казлар тавышы китми. Казларның елау авазы булгандыр ул. Чынлап та бик сагынган булгандыр ул төп йорттан. Шул каз лапаска кайтып үлгән бәгыркәем, диде дә үзе дә елап җибәрде. Менә бит ул җир-су адәм баласына гына тансыкмыни. Кош-кортлар, җәнлек җанварлар да шул халәтне кичерә күрәсең. Казның үле гәүдәсен күргәч, ничекләр түзде икән ул? Юкка гына төшләренә казлар елавы кермәгәндер дә, ак болытлардан җан авазы ишетелмәгәндер аңа. Бүген исә мин тик каз юлына, ак болытлар тарафына күзем текәп сагышларымны таратам. Ә колагымда бәгыркәйләремнең җан авазы.
Қан акышлардан Тойла жерге мамат тузаны Туған жерде сейген дуслар білен Сизелмейді ғемер узғаны Туған жерде сейген дуслар білен Сизелмейді ғемер Туған жерде сейген дуслар білен Сизелмейді ғемер узғаны Туған жерде сейген дуслар білен Сизелмейді ғемер узғаны Сизелмейді ғемер Күпләр алга карарга, ераккарак китәргә ашкына. Ял икән кайдадыр еракка, Кара диңгез ярларына, хәтта Атлантик океанда булсын. Сәяхәт икән чит илләргә бүтән кыйткаларга кит. Әйеш кына шулай ерак карап чит якларга ымсынып, үз тирә-юнебезне, туган республикабызны, үзебезне, халкыбызны юньләп белми яши бирәбез. Ерактагы кояш җылырак тоела шул. Ә уйласаң, текәлеп баксаң, үз ягыбыз, үзебез яшәгән җирләр, халкыбыз, аның ул кызлары чит яклардан күпкә күркәмрәк, байрак, якынрак түгелмени? Үз төбәгең үзеңә якын, үз күлмәгең үзеңә җылы. Моң агыла, дәртле илаһи моң. Тамырлары тирән, еракта, салкыннардан күзен йомган гөлләр кирфекләрен ача йөрәктә. Таныш тавыш, гүя бер сандугач өзелеп сайрый тирәктә, туган якның сихри иртәләре сагындырды дуслар бигрәк тә. Авыл ямен, һавасының тәмен гомерем буе саклыйм күңелдә, туган йортның капка баганасын ничекләр бер кайтып күрергә. Хыялымда һаман яңартамын, сиңа илтер тормыш сукмаган. Соңгы сулышым синдә булса икән, тәү кат тәпи баскан туфрагым. Gidesiz, migala gidesiz, yüzeklerini mi gezesiz?
Кайсы жерлерде, сіз кайсы иллерде, сағынымы нишеклер түзәсіз. Анаттырмас киште düşer elizge, üzünüzün tuğan yağız. Bayıtırsız var ömür, bayıtırsız ölümür. Taş bulmasa eğer şanığız, sızlanasızın iken, mınglanasızın iken, kaderlisiz miken jırlarına. Anıttığız meni, yuğalttığız meni, bizge koyta durgan yollarına. Anıttırmaz işte düşer elizge, üzünüzün tuğan yağız. Bayıtırsız var ömür, bayıtırsız ölümür. Taş bulmasa eğer şanığız. Aziz tuğan jirge, qaytmıysız nikbirle, şiitillerde ömür itkenler. Gittiniz yaşlisiz, nişikler yaşisiz, nigizlerin taşılıp gitkenler. Anıttırmaz işte düşer elizge, üzünüzün tuğan yağız. Bayıtırsız var ömür, bayıtırsız ölümür. Taş bulmasa eğer şanığız, bayıtırsız var ömür, bayıtırsız ölümür. Taş bulmasa eğer şanığız, taş bulmasa eğer şanığız. Bayıtırsız ölümür, Hürmetli radyo tыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Сагынам авылымны» исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар «Дөньяда сүзем калыр», Гайса Хөсәйновның «Таштагы язулар» китапларыннан, Татарстан яшьләре гәзитеннән алынды. Дания Гайнетдинова нәсерләре, Земфира Муллагалиева, Шәмсия Җиһангирова, Динар Абдуллин һәм Фәвазит Әхмәт шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Флорида Исмаилова башкаруындагы «Туган йортыма», Алсу Хабибуллина башкаруындагы
төп нигез Хайдар Бегичев башкаруындагы «Кайту» исемле җыр, Рафаэль Латыпов башкаруындагы «Кошлар» кебек һәм Илсаф башкаруындагы «Кайтырсыз әле бер» исемле җырлар бизәде.